Хөрмәтле вә кадерле дуслар! Кәефләрегез шәпме? Мин ишеттем, сез әкият карарга килдегез. Ярар алай булса. Хәзер мин сезгә бер әкият сөйлим. Борын-борын заманда, кара кәҗә команда, ала карга үрәтник, кара карга дисәтник, саескан сотник чакта. Ә мин карыйм сезгә кызык түгел. Кызык түгел. Ә нәрсәгә килдегез соң? Китергә дә мөмкин. Туктагыз, исемегез ничек? Нәрсә? Исемен ничек дип сорыйм. Минем исемем Гафият. Мин батыр да мин сирәк. Әкиятне мин яратмыйм. Нәрсәгә миңа әкият? Кая ул динню, җиннәр, убырлы карчык, су анасы, шүрәле? Кая алар? Кем аларны уйлап чыгарды, җүләр? Бу нәрсә? Бир әле. О! Монысын мин үземә алам. Сезне искә төшерү өчен. Хе, кыланчыклар. Хе. Нәрсә диде? Шүрәле юк дидеме? А? Ничек ул мин юк? Син мине күрәсеңме? Күрәм. Тукай, Тукай бит үзе безнең турыда язган. Әллә, әллә әкият яратмый дидеме? Әйе, әкият яратмый дип әйтте. Нишләргә? Нишләргәме? Бар, бар! Кичкә кадәр минем алдымда басып торсын ул Гафият. Бар дидем! Нишләргә? Нишләргә? Убырлы карчык янына барып килим әле мин. Ул белә, убырлы карчык. И Алла, шул карганы ничә ел яннарымда йөри дә йөри, бер файдасы юк бу каргадан. Эй, нишләтергә шуны инде? Убырлы, убырлы, мин синең яныңа килдем, убырлы. Ни бар, Шүрәле? Хәлләр яман, эшләр мөшкел. Сүзеңне өзеп сөйлә. Әле генә бер адәм малаеның сүзен ишеткәнем бар иде. Шунда әйтте ул. Юха елан да юк, убырлы да юк, Шүрәле дә юк ди. Нәрсә? Юха елан да юк диме? Кит моннан! Әйттем бит юк! Так, ярар, ярар. Бигрәк инде сез кешеләр сыман кыланасыз. Хә. Убырлы. Нишләргә инде, убырлы? Акылга утыртасы килә инде ул адәм малаен. Күрсәт инде осталыгыңны, әйдә. Мәле, тот. Аман хәстәхәре кайттым. Кит әле. Аман хәстәхәре кайттым. Тукта әле. Тик тор. Аман кара. Кәрә кастым. Ике сәгатьтән җыелыш була. Тыңлагыз, тыңлагыз. Ике сәгатьтән соң белән инде без? Уйлагыз! Эй! Эй! Салют! Салют! Ә син кем? Юхан Иханов, артист. Гафият Баязитов, танкист. Таныш булыйк. О, Нәрсә? Ә син беләсеңме, кемнеке ул тарагы? Су анасыны. Су анасы юк. Хә. Шаяртам бит, дустым. Мин дә шулай уйлыйм. Әйдә, дустым. Бөтен урманы әйләнеп чыгабыз. Әйдә. Әйдә, дустым, киттек. Киттек. Шүрәле. Якын киләсе булма бу адәм баласына. Кит дидем мин сиңа. Буталма. Мин ике тапкыр сөйләргә яратмыйм, Шүрәле. Кит! Нишләтерсең син мине? А? Табырмын рәтен сиңа. Мин ул явыз кеше булырга тиеш. Юха елан. Син бу сүзләрең өчен әле җавап бирерсең. Җавап биргәндә сөйләшербез. Таныш булыйк. Бу синең апаң, убырлы карчык. Ә мин Юхан елан булам. Нихәл, Гафият, таныш булыйк, су анасы. Ә син начарлыкны ясарга беләсең. Гафият, гафу үтен. Гафу үтен дим мин сиңа, Гафият. Нишләтәбез бу адәм малае белән? Юха елан! Мин сине бөтен кылган яманлык карышын сазлыкка җибәрәм мин сиңа! Ә син, син адәм малае, сиңа табигать акыл биргән, син яманлыклар кылып йөрдең. Кит әле бар урманнан, эзең калмасын. Дөрес, кит, Гафият! Аннан соң, аңлагач килерсең, сөйләшербез. Бир, алтын тарагымны бир, Гафият! Алтын тарагымны бир миңа! Минем исемем Гафият. Мин яратам әкият. Әкият миңа кирәк. Әкиятне яратырга кирәк. У.